Сәлам! Янымда Равит Батулла, Татарстанның халык язучысы. Һәм бүген без Кайсы төрки тел дип аталган уенны уйнаячакбыз. Һәм Равит ага төрки телләрне таный микән, шуны сынаячакбыз. Мин әлбәттә үземне шулай ук сынап караячакмын. Ничек килеп чыгар икән, Равит ага? Әссәламәгаләйкүм, исән саулармысыз, арулармысыз? Әй, нугайларча арулармысыз дип әйтергә була инде. Нугайларча, керәшенчә арулармысыз. Ару гомумән инде бөтен телләрдә дә бар дип әйтергә була. Рабит абыйның да тәҗрибәсе бар күпмедер, минем дә күпмедер тәҗрибәм бар. Яшь буын олы буын белән ярышачак бүген. Яшегез ничәдә инде? 87. Минеке 27. Безнең арасы күп булса. Әллә күп түгел. Әллә күп түгел. Ярый, беренчесен куеп җибәрәм. Беренче тел. Икебез дә язачакбыз һәм күрсәтәбез. Кем дөрес белде икән, соңрак беләчәкбез. TRT Ana Haber Bülteni'ndesiniz. Hoş geldiniz. Ben Deniz Demir. Gündemin önemli başlıklarıyla karşınızdayız. Törenlerle kutlandı. Ülkemizin dört bir yanından o güzel Димәк, күрсәтәбез. Икебездә дә төрек. TRT Ana Haber Bülteni'ndesiniz. Hoş geldiniz. Ben Deniz Demir. Төрек теле ничек соң тәҗрибәң төрек теле белән? Төрек теле мин укыйм, җиңел укыйм ди э, төрекчәне. Әйе. Назым Хикмәтнең 8 томлыгы минем кул астына керде. Мин шунда Яшел алмалар дигән романын тәрҗемә иттем үзем өчен. Үзең өчен. Үзем өчен генә тәрҗемә иттем дә шунда кызыксына башладым. Э, аннан Төркиягә барганда миңа җиңелгә туры килде аралашу. Дәвам итәбез. Киләсе телебез. Yeri gəlmişkən son məlumata görə dünyada yeni növ koronavirusa təsdiqlənmiş yoluxma sayı 119 milyon 700 mini ötüb. Novruz bayramı ərəfəsində paytaxt bazarlarında canlanma müşahidə edilir. Eyni zamanda paytaxtda bayram yarmarkaları da təşkil olunub. Бер 60 мең төркчә инде. Бу төркчәне яздык бит инде. Әйе, димәк ул түгел, башкасы калды тагын берәү. Әзербайҗан. Син миңа әйтмә үзең яз. Без икебез дә белдек. Икебез дә шуны яздык. Yeri gəlmişkən son məlumata görə dünyada yeni növ koronavirusa Ә Азәрбайҗан телендә нинди үзенчәлек? Азәрбайҗаннар яхшы диләр, тегеләр төрекләр iyi диләр. Әй. Аннары аларда әләр күп бездәге шикелле. Ә, ә, ә. Күп. Тагын нәрсә әйтергә була? Х бар инде, төрек телендә х юк бит инде. Türkmenistanyň Senagatçylary we telekeçileri birleşmesiniň Sahabatly hojalyk jemgyýetiniň Derweze etrabynyň çäginde gurlan täze maldarçylyk toplumynyň açylyş dabarasyna gatnaşdy. Türkmenmi? Türkmenistanyň Senagatçylary we telekeçileri birleşmesiniň. Иң беренче нәрсәсенә игътибар итәр идегез, әгәр дә Төркмәнстан дип әйтмәгән булса? Нинди үзенчәлегенә төркмән теленең? Угызлар группасында аерым бер аһәң бар, әйтелешләр бар. Шуны чамалап була. Минемчә, иң теге ишетелеп торганы, колакка беренче бәрелгәне th. Th, th. Ярар, дәвам итәбез. Чамалап була. Чамалап була. Мин сез димме, син димме? Син диген. Син дип әйтәм. Мин алайса гел берсеннән икенчесенә күчеп йөрим. Беренчедән ханнар, падишаһлар бөтенесе дә бер-берсенә син дигән. Ә шулай? Ул син э, якынайта, сез ерагайта. Ләкин үзбәкләр сезләр ди. Сезләр ди. Сез димиләр. Сез дигән сүз ты дигән сүз аларда. Нидә, язмаларда бар бит. Гомумән, име ханнарга син дип эндәшә. Эндәшкәннәр элек. Һәм язганнар. Мин шул яклы. Яхшы. Ханнарча сөйләшәбез алайса. Дәвам итәбез. Киләсе тел. Хӗрта ҫӗнӗ хыпарсен чӑвашла кӑларӑмӗ студире Алена Артемкина сывлӑх сунатӑп сире. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра вырма пырать. Хальлӗхе савӑнмалли сахал теҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Сӑмахран, тӗш тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 19 пин гектар. Әй, мин дә чуваш дип язам. Чувашча язам әле. Болай иттереп. Эфирда ҫӗнӗ хыпарсен чӑвашла кӑларӑмӗ студире. Чувашча, чувашла калаҫатӑн-и? Юк. Калаҫмастӑн. Чувашлар иң аңлашылмый торган төрки тел. Гәрчә шул кадәр чувашлар барса да татарча белә, мин үскәндә. Әйе. Андыйлар бар. Менә бөтенесе дә беләдер инде. Татарстанныкылар инде ягъни. Татарстанда яшәсә дә, Чувашстанда яшәсә дә, татарча белмәгән чуваш юк иде. Ага. Хәзер инде әкренләп-әкренләп алар да яраклаша башлады. Аннан соң бәлки име Тыва белән Якуттыр. Әйе. Менә мин сиңа хәзер чувашча әйтәм бер-ике сүз, әйме? Вич яхмах пертабан чүрәйт базар беринчә. Ул Ивановның классикасы. Моны Нурбәк тә әйткән бер көнне. Теге ухмах сүзе бар анда, ахмак. Ухмах, чүрәйт йөрәйде. Әйе, әйе. Базар, базар. Ага. Әйе. Вич шәү өч төр ахмак бер туган йөри базар буенча. Тешсез гулять итеп йөриләр кесә караклары. Аваз күчешләрен белсәң, дөресен әйткәндә, җиңеләя ул. Мин бераз өйрәнгән идем. Мәсәлән, өйрән веренга әйләнә. Ö, в була инде. Аннары р белән з алмашына еш кына. Мәсәлән, Казан Хуран була, әйме? Менә шундый кызык ниләр бар. Чувашларның театры бик шәп. Ярар. Чуваш теле. Белдек бит менә. Киләсе тел. Мехидаметова çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Qırım içün tarihiy adise yaqınlaşa, Qırım baari beş yılını toldura. Lenina meydanında buña bağışlanğan fotosergi açıldı, o bir ay devamında çalışacaq. Efirde haberler, studiyada men, Fatime Seydametova. Ничек белдең, Рәүтова? Кырымнар белән аралашам бит. Революциягә хәтле кырымнар татар э, Казанда укыганнар, артистлар. Кырым татарча укыганнар, аннан соң театрга кайтып киткәннәр. Мәсәлән, Диләвәр Усмановлар университет бетерделәр монда Казанда. Алар телне бик яхшы белә, татар телен. Казан, Казан татарчасын. Белә. Алар белән мин аралашкаладым. Да мин алар белән җиңел сөйләшәм. Бер серне ачыйм. Башта әйттең бит син, төркиләр белән аралаштыңмы дип. Менә ничек булды. Мин телләрне чамалар өчен акча юк бит инде. Яза гына башлаган чак, мин бөтен пионер газеталарын алдырдым аларның. Үзбәкләрне ул 14ләп газет килеп чыкты. Мин берәр мәкалә укыйм, бөтенесен дә укып барып булмый бит. Берәр мәкалә укыйм. Кырым татарларын да алдырдым, аларның бер генә газеты да. Шушылай иттереп мин ачышлар да ясадым хәтта. Нинди, мәсәлән? Мәсәлән, төркмән телендә кузы колак, бәрән колак дигән сүз. Сар колагына ошаган. Кузгалак. Алай кузгалак дип йөрибез. Кузгалак дип, бу кузы колак. Кузы кечкенә бәрән дигән сүз. Аннары кырым татар теленең э, чүл шивәсе якынрак безгә. Нугай шивәсе. Нугай шивәсе бөтенләй якын. Ансы инде нугай теле шикелле. Ну, ул алар бит инде э, күчереп утыртылган нугайлар бит алар. Алар төп нугайлар түгел, алар теге бәләкәй генә монголоидка да тарта. Э, чүл чүл кырым татарлары. Аларның шагыйрьләре бар, Йосыф Булат анда ниләр име. Аларның теле бераз аерыла, ләкин алар үзләрен кырым татары саный. Һәм аларны да куалар, инде күчереп утырталар. Сәхиб Гәрәй заманында даладан Кырымга китерелгән кешеләр алар. Төреккә бик якын ярдагы диялек. Ялы бойлы бар алар, әйеме? Әйе, менә шул яр буендагылар. Ә инде тегеләр Казан татарга якынрак. Болары җиңел булды шикелле. Анда гел әйтәләр, Кырым татар диләр башында. Чуваш, чувашлар дип әйтеп китте. Кабарты-Малкар телеканалда Иек деген информация программаны кезүлү берүүнө карарга чакырабыз. Студияда мен Эрстаулана Аслыжан ишлейми. Тапсыз хава болуманы хатасындан бүкүлледе Миңи тауну тиресинде кар үзүлүп түшүүгө улуу коркуу сакланады. Аны була байламлы адамланы эм инфраструктураны хатадан сакларча кошак мадарла этиледиле. Таулага. Хурметли жамоат, Кабарты-Малкар телеканалда Иек. Тауларга дигәнне алар таулага ди. Аларда менә ул ырылар төшеп кала, әйеме? Әйе, әйе. Игътибар иткән идем мин аңа. Комык телендә дә шулай. Комык телендә алар идентичны. Редукцияме нәрсә дип атала инде ул? Карачай, балкар, кумык алар бик якын телдә сөйләшәләр. Кырым татар теленә якынрак буладыр инде. Якынрак. Безгә караганда. Якынрак. Ләкин үз телен белсә, именно кырым татар телен дә аңлый. Үз телеңне тирәнтен белергә кирәк, теге диалектлар белән. Сүз байлыгы булса, әйме? Сүз байлыгы булса, уйгырлар бит инде никадәр ераклыкта торалар бездә. Әйе. Тел сакланган бит. Менә шунысы, шуңа кызыксынып сорадым, менә тик уртак тел чыннан да булган микән элек, яисә ничек булган икән? Ул беләсеңме нәрсә? Далалар бөтенесе бер-берсен аңлаган. Төньяк Кытайда була бит инде безнең беренче дәүләтебез. Тел берләшә барган. Ләкин Кайбер тарихи сәбәпләр аркасында инде ерагая барган, ерагайта барганнар. Америка индеецларының име анда дакоталар, име ацтеклар миләр. Алар бит төрки телле халык. Дигән теория бар. Бар. Әйе. Һәм сүзлек тә бар. Охшаш сүзләр чыга. Чыга. Күп Ну бер чыга. 200, 300, 400 дан артып китә ул. Абрар Гарибуллин иң беренчеләрдән булып язды, Прототюрки индейцев Америки дигән китабы бар аның. Әйе. Анда сүзлек бар, ацтектан да бар, бөтен нәрсә алар иде. Әйе, охшаган сүзләр бар. Анан ни бит, антропологик чырае. Менә шуны да әйтмәкче идем, сахаларга күз төшерсәк, саха халкына бигрәк тә, әйме, озын чәчле киемнәре дә охшаш бит менә шул җирле америкалыларның киемнәренә бер-берсе янына бастырсаң, туганнар шикелле. Менә шушындый тарихны яңадан карап чыгарга кирәк ул вакытта. Карачай, Балкар нигә алай атала соң әле ул? Балкарны әйтәләр, Болгардан килеп чыккан. Әйе. Нәкый Исәнбәт тә миңа әйткәне бар иде. Малкар дип аталар алар үзләре. Ә үзләре Малкар. Малкар диләр. Ну, Б белән М еш кына алышына инде. Карачай бит инде бит кара чәй үстерә торган кешеләр. Мәсәлән, кара калпаклар дигән милләт бар. Әйе. Башына кара калпак киеп йөриләр. Яки кара кашлар дигән нугайлар бар диде. Кара кашлар. Кара кашлар. Ул бит кара каш, ул милләт буларак түгел, ул, ул им- кабилә буларак. Кабилә, әйе, мин шуны әйтмәкче идем. Рух дигән әйбер бар бит әле бит. Әйе, әйе. Бездә ырулар нигә сакланмаган соң менә? Кабиләвирәк вакытта инде ыруглар бездә булган. Әйе. Юк, менә башкортлар да белә бит үзләренең ыруларын. Шуңа әйтәм, бездә Ул- нигә бүгенге көндә Ул э, беренчедән алар җир өчен бөтен нәселен белергә тиеш булган. Җирне тартып алмас өчен, имеш. Шуңа күрә име э, шәҗәрә ни өчен төзелә? Җир диләр өчен. Әйе. Менә, менә моның, моның җире бу, моның җире. Аның хәзер бетерделәр, ә, мәсәлән, име ир бала тугач та аңа имана җире бирәләр. Марсель Әхмәтҗанов шәҗәрәләр турында зур китап чыгарды. Нугай шәҗәрәләре, ниләр, кырымнар, ул бик зур галим. Киләсесе нәрсә икән? Кеш яхшы булсын, балалы караучылар. Эфирде Карашай-Черкеш хөкүмәт телерадиокомпаниянең Ногай бөлеге. Береміз соңғы хабарларды. Правительство меканда республика бойынша от шығуға қарсы түзілінген комиссияның иінін озғарды. Оның құлығында 34 адам орташылық еттілер. Әзерме? Ә, абый, абый да белгән. Қалалардың, һәм районлардың басшылары қатынастылар. Ничек белдең? Ул казак теленә охшаган. Әйе, ягъни ш урынына с дип. Әйе. Кайбер урыннарда, әйеме? Нугайның кайбер диалектлары бөтенләй татар Казан диалектларына охшаган була. Мәсәлән, карагашлар. Карагашлар? Әйе, аларның төрле бит менә, менә аларның бер поэтессасы монда укыды, эшләде. Без сәяхәткә дә чыктык ул авылларга. Әйе. Алар бөтенесе дә татар авыллары дип аталганнар советлар. Үзләрен татар дип? Әйе, үзләрен уңай дип атыйлар. Татарча мәктәптә бетергәннәр, нитәгәннәр, аларны тартып алдылар инде ул мәктәпләрне, әйме? Бу кайсы Яптылар, Әстерхан өлкәсе. Алар саф татарча сөйләшә, ләкин үзара нугайча сөйләшә. Казан татарча да беләләр. Беләләр, ул мәктәптә укыган. Бакчасарайда Занҗырлы мәдрәсәдә бик күп Казан татарлары укытучы булып эшләгән. Анда бөтен знаменитослар Казанны укыткан иде. Аннан соң бит Гаспралы бит җизни безгә. Аның кызы, Акчураның кызы Гаспралыда. Ага, өйләнешкән булганнар. Әйе, өйләнешкән булганнар. Казан татарлары үзенең милли каһарманы дип саный Гаспралыны. Уртаклык якынына яшәп бару булган заманында, әйме? Кысарсыз аны. Эфирда Татарстан хәбәрләре студиядә Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Сөт бәясе нигә төшә? Ул туган җиренә кайтты. Красноярск эзтабарлары. Татарстанның үзендә ничә диалект булып чыга инде? Мишәр, Казан татар диалекты. Керәшен. Керәшен. Шулай ук диалект дип алырга буламы, я Казан татар диалекты буламы инде? Ул беләсеңме нәрсә? Алар саф татарча сөйләшә керәшеннәр. Җиләштереп сөйләшәләр инде. Әдәби диалектны алсак, ул бит мишәр фонетикасы кушылган кебек ни белән? Шул э, Казан диалекты белән кушылган шикелле. Бөтенесе мишәрләр иде безнең тел галимнәре. Татар милләте юк бит ул. Татар милләте ул мишәрдән тора, башкорттан тора, керәшеннән тора, кырым татарыннан тора, нугайдан тора. Ә татар кайда? Бер караганда, әйме? Мин инде теге усал әйбер әйтәм дигән шикелле. Кискен. Казан диалекты дибез инде. Казанда гына түгел бит татар. Э, керәшен теле иске сүзләрне күбрәк саклаган. Белер-белмәс тарихчылар яки журналистлар э, керәшеннәр динне саткан диләр. Юк. Динне сатар өчен син инде э, исламны кабул иткән булырга тиеш. Болар борынгыдан христиан динле татарлар болар. Алтынчы гасырдан ук килә, мәсәлән, анда име Батый үзе дә христиан булган, инде Кубрат хан да. Өфе урамдары буйлап текә Ситили машиналарында елдергән һәм полиция талаптарына буйһынмаган. Җиңелләр китте әле. Өфе урамдары буйлап текә Ситили машиналарында. Башкорт, татар бер милләтме? Тел бер бит. Грамматика бер, лексика бер, фонетик яктан гына аермалар бар име? Иң якын тел ул безгә име. Гореф-гадәтләр, уртак шәхесләр. Әйе. Милләтне милләт итә торган шәхесләребез бик күп. Милләтне уртак итә торган. Мәҗит Гафури, Мостай Кәрим, Сәйфи Кулаш. Ничек аны име хәзер аерасың менә хәзер? Менә боларны бүлгәликме инде? Без шулкадәр игезәкләр ки, без бөркет. Менә бу бөркетнең бер канаты татар, бер канаты башкорт. Бер канат яраланса, бөркет кыяларга бәрелеп үләчәк. Элекке заманда миңа шунысы кызык, бер-берсен ничек атадылар икән? Менә ул башкорт-татар исемнәре чыкканчы. Төрле версияләр бар бит инде. Татарлар имештер, алар бит кабул итмәгәннәр татар дигән исемне, име. Кыргыйларга кебек караганнар безнең бабалар инде. Анда да ниндидер бәлки хаклык бардыр, ләкин бит без инде татар. Шундый мәшһүр ди инде. Төрле яктан мәшһүрлеге бар. Батырлык, эшчәнлек, азатлык өчен көрәшләр. Казан егылганнан соң 30 ел, 30 ел баш күтәрә халык. Ничек итеп баш тартырга мөмкин? Бу исемнән. Әйе. Ярый, дәвам итик. Комитетінен келген 300 байқаушы бақылайды. Олар сайлау науқанының дайындығы мен өткізілу тәртібінің заңға сәйкестігін қадағалайды. Е, мин болай яздым инде. Казакча булса. Әйе, дөрес. Мин катылык билгесе куйдым. Яхшы. Қазақстандағы президент сайлауын ТМД атқару Бездә кабул итмәгәннәр шул каты К белән гына, әйеме? Менә башкортлар дөрес язалар, әйтелгәнчә язалар сүзне. Әйе. Ул бик дөрес ул. Фонетик язылыш. Әйе. Инглизләр име? Кьюкембе ди. Кыярны. Әйе. Ә кукур кукумбер. Әйе. Ләкин бездә менә ул К белән Г-ларны нигә кабул итмәделәр икән ул заманында? Ул беләсеңме, бер тәүлек эчендә кушалар алыстыргыз алфавит. Бер кеше эшли. Сәгать. Сәгать. Табигать. Табигать. Башкортлар моны мактыйм мин менә. Табигать. Әйе, әйе, әйе. Казак теле ничек соң? Аның белән тәҗрибә. Казакча сөйләсәсезме? Төшенәсезме? Төшенәм. Төшенәмен. Бәрен төшенәбез. Казакны да аңлап була. Мин үзбәкне яхшы аңлыйм, укыйм үзбәкчә. Ә без гарәп телендә укыйдыр бер телдә. Ә, әйе. Гарәп хәрефендә. Әйтелеш төр аерылса да, язылыш бер булган. Язылыш бер булган. Әйе. Бер уртак алфавит булса, шул кадәр тиз якынаячакбыз. Беләсеңме, якынлаша башлаган, мәсәлән, бит Тәрҗеман газеты чыккан, Тәрҗеман бик популяр. Бөтен төрки дөнья аны алдырган, бөтенесе дә, берсе дә калмаган. Якын телдә булган. Фикердә, эштә. Фикердә, эштә берлек ди. Казан кияве дә бит. Әйе. Аннан бай бит. Мануфактура, акчуралар. Әйе. О, бик бай кешеләр бит алар. Россиянең ярты алтыны Дәрдемәтләр кулында. Аның 25 алтын базы була. Акчуралар утыра. Патшаның ишеген тибеп керә торган. И тегендә качып китәләр дә, бит Ататөркнең уң кулына утыралар. Менә акчуралар, именно садрилар, төрекнең төреклеген үзенә күрсәтәләр. Менә шундый хәлләр. Тагын нинди тел? Андагы отургуч жана селкинчектер жыгачтан жасалган. Ал эми басуучу жолдорго бактардан кесилип алынган дөңгөчтөр төшөлгөн. Мин яздым кыргыз дип. Кыргыз колоритиндеги эс алуу жайы. Ничек кайсысын яхшырак аңлыйсың, кыргызмы, казакмы? Алар икесе дә якын. Менә кызык, менә татар-башкорт мәсьәләсе анда да бар. Без карыйбыз бит инде алар икесе бер халык. Миңа кыргыз теленең лексикасы ераграк шикелле бездән. Бик, бик яхшы аңлашыла. Казакларны да бер, бер дәрәҗәдә аңлыйм дип әйтергә кирәк. Әнә монда калды берничә тел. Жерлештер эфирде Алтай Республиканың солундары. Баштапкы лагата Пел драма театрда жер боюндагы башкартуулар ол бүгүнкү күндө улуска эң жук башкаруу бүдүмү болор. Баштапкы лагата Пел драма театрда жер боюнда 60% аңлап була. Аларда менә бер үзенчәлек, Дж урынына Д, Д, Д дип әйтелә. Кыргыз теленә охшаш дияр идем. 24 dasturi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning taklifiga binoan Qirg'iz Respublikasi Prezidenti Sadir Japarov davlat tashrifi bilan mamlakatimizda bo'ldi. Oliy darajadagi uchrashuvlar chog'ida ikki davlat o'rtasidagi strategik sheriklik munosabatlarini mustahkamlash. Ну, минем өчен монда ике вариант инде, икесенең берсе. Мин болай языйм әле. Мин уйгыр дип яздым. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Батулла җиңә. Ярар, оят булды инде бу үзбәк телен белмәү. Programımız hoş geldinler. Mezkur programda muşu bir hafta jarayonida radiomizda berilgan bir qism muhim xabarlarni eslatib o'tmoqchimiz. O'tgan bir necha yil Аңлашыла, hamda boshqa islom ellerini Turkiyadan Кайсы якынрак? Үзбәк теле яхшы аңлашыламы я уйгыр телеме? Уйгырлар икесе бик якын бит, икесе дә. Карлыклар. Тагын Себер телләре калды. Аларны да тыңлап китикме? Әйдә. Чалахай иштінің арлық көрікшілер. Хабарлар соның Хагас телевидениесінің көзіден узары чабыз. Студияда Алевтина Букванова. Хакас булдымыни? Хакнялінің читон пис чылына одур көз. Хакас сүзен ишеттем дә инде тагын. Кисәсе булган ул сүзләрне. Ләкин үзем әзерләгәч теге алдан тыңлап булмый бит инде. Аңлап булмый. Бик аңлап булмый, әйе. Өчесен дә аңларга кыенрак бит инде аларны. Я саха, я тыва инде икесенең берсе. Ага, булса тыва була. Башактың кол медеиси парын хенчиктең түрүеде. Кеше сүзе кижи була, кижи. Мин шуны ишетеп алдым. Аннары ул якынрак саха теленә безгә, тыва теле. Тагын калдымы? Тагын саха калды инде, анысын тыңлап кына китәбез. Сангаар таһынан аһыллара чугастаах күннүгэр күүтүллэр. Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан быйыл 11 паром үлэлиэҕэ. Сабаҕалааһын быһыытынан бу хайысханан Анда һ-лар күп, һ-һ-һ, башкорт телендә шикелле. Шуның белән уеныбыз тәмам. Җиңүче, икебез дә җиңүче булып чыктык бугай инде без монда. Тигез булдымы? Әйе, тигез булды. Чөнки мин дә бер кат ялгыштым, син бер кат ялгыштың. Бер генә ярый әле ул. Әйе. Караганыгыз өчен рәхмәт. Барлык төрки халыкларга татарлардан сәлам. Һәм Рабит Батулладан бәлки бер-ике сүздер. Әйтәсе сүз бармы? Кардәшләр, хәрендәшләр, агайнеләр, кан туганнарыбыз, дин туганнарыбыз, тел туганнарыбыз без, тарих туганнар без. Без Бер бүредән нәсел чыккан безнең. Безнең риваятләргә караганда, төрки халыкның башында ана бүре тора. Ул ун бала таба, шуның берсе борынгы төрки халыкның бабасы булып китә. Бу риваять, әлбәттә. Ләкин риваяттә киная бар. Һәм ул шулай булгандыр да, яки читләтеп әйтү генәдер. Без туганнар бер-беребезне сөяргә, яратырга, дуслашырга һәм бәлагә калганда бер-беребезгә ярдәм итәргә бурычлыбыз. Менә шул. Рәхмәт Минем яусын. сезгә теләгем. Рәхмәт яусын.